Эфирда яңалыклар программасы матбугат күзәтүе сәхифәсе белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татарны бүген нинди проблемалар борчый? Әйдәгез бу сорауга җавапны матбугат күзәтү аша биреп карыйк. Сагындырга калмасын. Шәһри Казан газетасының беренче битенә чыгарып бирелгән язманың төп эштәлеге соңгы вакытта без йөз чирә башлаган бәрәңге. Мәшәкате күп, файдасы юк дип аны авылларда да аз гына утырту нормага әйләнгән иде. Иде дибез. Чөнки соңгы вакыттагы вакыйгалар бәрәңге бакчаларының тулысынча утыртылуына китермәгәе. Газета хәбәрчеләре республика халкыннан хәл белешеп, әнә шундый нәтиҗәгә килгән. Бөтен халык исеменнән әйтеп булмый, әмма килосын 50-60 сумнан сатып алырга теләмәүчеләр бәрәңгене быел кабат үзләре үстереп карарга мөмкин. Бәрәңгедән ераграк торучыларга рухи язык булсын өчен шул ук Шәһри Казан газетасы хушлашырга ашыкма. Ялгыз кимә, зәңгәр кыңгыраулар, гармун алды дуслар кебек танылган җырлар авторы, композитор Риф Гатауллин белән әңгәмә урнаштырган. Язмада сакланырга мәҗбүр иткән нәрсә Совет чорында танылган композиторның бүген дә үз җырларын сатып бирмәведер. Риф абыйга алга таба да озын иҗади гомер телик. Халыкның ни нәрсә уйлавын Татарстан яшьләр газетасыннан да укып белеп була. Чөнки ул башлыча үз укучыларының хат язмаларынан гына тора диярлек. Мамадыш районындагы Ямаш авылында яшәүче Миләүшә Хәйруллина мәсәлән, соңгы вакыйгалар уңаеннан утырып уйлаганнан соң кагазга төшереп булай ди. Вак тияк карак белән төрмәләрне тутырганчы байларның кесәләрен капшый башларбыз, бәлки. Унлаган олигархның гына янчыгын җиңеләйтсәк тә, бу байлык илебездә ирләргә 50-дән, хатын-кызларга 45 яшьтән пенсиягә чыгарга мөмкинлек бирер. Һәм хәзерге кебек 8-9 мең сум түгел, депутатларныкы кебек пенсия түләргә җитәр иде. Халык менә шулай уйлый. Ватан Татарстан газетасы үз укучыларына сөенечле хәбәр җиткерүдән башланып китә. Россиядә төзелеш материаллары эшсезланган. Бар нәрсәгә дә кытырып бәя үскәндә мондый хәбәрдән соң күпләр җиңел сулып куяр. Әмма газета хәбәрчесе сөйләшеп чыккан белгечләр төзелеш материаллары эшсезлануны вакытлы күренеш дип саный. Шуңа да мөмкинлеге булган кешегә төзелеш кирәк-яракларын бүген үк алып калырга тәкъдим итә алар. Газетадагы сөенечле хәбәрдән соң күңелсезенә дә тап буласың. Татарстанда ит бәясе арткан. Дөрес, ит бәяләре булай да түбәннәрдән түгел иде. Соңгы бер атнада ул тагын да арта төшкән. Казан базарларынданың 1 килосы өчен бүген 500-600 сум чамасы сорасалар, авылларда шәхси фермерлар һәм хуҗалыкларда сатыла торган ит бәясе 380-420 сум тирәсендә тирбәлә. Баксаң, ит бәясенең артуы читтән ит ризыклары кертүнең шикләнүенә һәм халыкның торган сайын азрак мал тотуына бәйле икән. Ит төшкә генә кергә көнгә калмасын дисәк, авыл кешеләренең абзарларында мал-туар артса дип телик. Ватан Татарстан газетасындагы премия ярминкәсе дигән язманы да кызыксынып укучылар күп булгандыр дип уйларга кирәк. Газета журналисты Тукай премиясе тирәсендәге бәхәсләрне яңартып кына калмыйча, аларны тормышка ашыруның юлларын да күрсәткән. Укудан һәм фикерләүдән бизмәсәгә дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.